Тапшырыбызның алдагы сәламе шатлыклы мизгелләргә тулы булган бер гаиләнең күп матур бәйрәмнәре белән бәйле. Берәмләп аларны барлап китим. Самара өлкәсе Новоспасск районында яшәүче Алина Рамил кызы Фатхуллина бүген 28 июль көнне үзенең 14 яшьлек матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны яраткан әтисе Рамил Шәүкәтович, әнисе Әлфия Камиловна, бабасы Шәүкәт Абдрашитович, әбисе Сурия Шабановна, апалары Гөлия Шәүкәтовна, балалары Эльвир һәм Тимур, әбисе Гөлсинә Шикуровна, абылары Рафаэль, тормыш иптәше Зөлфия гаиләләре белән һәм барча туганнары да котлыйлар. Бүген яраткан беренче йолдызыбыз Алиночкабызга да инде 14 яшь тула. Балабыз, сине чын күңелдән туган көнең белән тәбрик итәбез. Син ярдәмчел, әти-әниләреңне, өлкәннәрне, туганнарны хөрмәт итә беләсең. Бу синең гамәлләреңнән күренә. Укуыңда да син бик җитез. Нинди генә эш кушылса да сине тиз арада аны эшләп куясың. Һәр эшкә дә җаваплы карыйсың. Бәхетле, матур киләчәк, тыныч тормыш, озын гомер телибез. Якыннарыңның күңел җылысын тоеп, кадерледән кадерле булып, сөенеп, сөелеп яшә. Авырлыкларга очрамыйча, юллар ярып алга атла. Барыр юлларың озын, бәхетләрең мәңгелек булсын. 14 яшь ул, татлы алмабыз инде олыгаеп җитә торган мәл. Ник дисәң, дәүләт тә бу вакыт адам баласына иң мөһим документ паспорт тапшыра. Син дә Алла бирсә, тиздән аның иясе булырсың. Моның белән дә акыллыбыз ихлас килеш котлыйбыз. Укуыңда уңышлар телибез. Без сине бик яратабыз. 14 тула. Бу аз түгел, олыгаеп җитәсең. Нинди матур итеп көлеп, сөенеп яшәп киләсең. Бу дөньяны яратырга тырыш балабыз һәр чак. Артта кала әкрен генә инде нәни балачак. Сеңелең өчен, олы апа, безгә бала сөекле, гомер буе акыллыбыз булсаң иде бәхетле. Шул форсаттан файдаланып, 30 июнь көнне булып үткән 10 яшьлек юбилее белән икенче яраткан оныгыбыз Диляра Рамил кызы Фатхуллинаны котлап китәр идек. 10 яшь йөрәгебез, әле балачакның нәкъ уртасы. Тик син хәзер олыгая төштең. Мәктәптә матур итеп укып киләсең. Син тормышка да башкачарак карыйсың. Гел безгә, якыннарыңа ярдәм итәргә тырышасың. Дилярабыз бик тыйнак бала. Ул әкрен генә уйлап кына сөйләшә, бар адымында үлчәп ясый. Кайчакта артык җитди булып та китә. Балабыз, без сиңа матур туган көнеңдә бары бәхетләр телибез. Безне шулай шатландырып, тормышыбызга ямь истәп, көндә бәхет чәчеп яшә. Кызыбызга 10 яшь тулды. Юбилей килде өйгә. Тормышымда бәхет булып балабыз туды безгә. Көн сайын анарга карап, шатланып туя алмыйбыз. Синнән башка бер минут та Диляра тора алмыйбыз. Телибез бәйрәм көнеңдә күтәренке кәефләр, фәрештәләр саклап йөртсен. Уңсын синең бар эшләр. Газиз сеңелем, син әкренләп инде үсеп киләсең. Көннән-көн синең гүзәллегең арта бара. Күзләребез тимәсен. Синең бар сыйфатларың матур, холкың күркәм. Гел шулай, безгә якын кардәш булып яшәргә алда да туры килсен. Апа-сеңел булу, ул зур бәхет. Син моны үсә төшкәч аңларсың. Әлегә гүзәл балачагынан ям, тәм табып, ләззәтләнеп яшә дә яшә әле. Сеңелем бәйрәм каршылый. Мин дә шуңа шатланам. Аңа 10 яшь тула диеп, кош сыман канатланам. Дилярама Ходай биргән матурлык, сөйкемлелек, бирсен иде бар эшендә бары тик җиңеллелек. Фәрештәләр сине саклап юлларында йөртсен. Авырлыкларны югалтып, борчуларны юк итсен. Котлау хатының дәвамы буларак, быелгысы елны балаларыбыз Рамил белән Әлфиянең бергә кушылуларына 15 ел тулу тантанасы хөрмәтенә тәбрикләүләребез булыр. Яратканнарыбыз безнең. Быелгысы елның сентябрендә Алла бирсә, сез бәллүр туегызны каршыларсыз. Бәллүр дигән сүз ул үзе кыйммәтле икәнен аңлата.
Шул еллар ішінде сіз үз мәхәббәтегезнең көчле икәнен дәлилли алдыгыз. Безне шатландырып, ике күз нурыбыз, татлы оныкларыбызны бүләк иттегез. Без бүгенге көндә Аллага шөкер, сезнең белән горурланып яшибез. Бу матур бәйрәмегезгә бәйле булган берничә насихат сезгә юллыйсыбыз килә. Бәллүр туй, ул гомер башы. Алда күп төрле сынаулар булыр. Шуңа күрә язмыш сезнең тез астына китереп сукса, егылмас өчен якасына ябышыгыз. Утларга салса, үзегез аннан да көчлерәк яныгыз. Шул вакыт кызуын сизмәссез. Суларга ташласа, күбек өскә күтәрелмәгез. Асыл таш булып төпкә батыгыз. Ялтыравыгызны күреп шумып алырлар. Тузан итеп һавага күтәрелсә, яңгыр тамчыларына кушылып җиргә төшегез. Кар урманнарда адаштырса, кояшка карап юл сайлагыз. Ташлар белән бастырса, шишмәгә әверелеп, иреккә урыгыгыз. Җиргә күмсә, арык шикелле тишеп чыгыгыз. Җилкәннәрегезне җилләр йыкса, сөюегезне җилкән итеп күтәрегез. Нинди генә очракта да җиңәргә өйрәнегез. Көчле рухлылар гына максатка ирешә ала, түземлеләр генә бәхеткә лаек. Сез дә бәхетле булыгыз. Хөрмәтле Фатхуллиннар гаиләсе, бар тантаналарыгыз да мубарак булсын. Бәхет дәрьясында гизеп, якыннарыгызны шатландырып, алдада яшәгез. Бәхетле булыгыз. Әлеге җыр сезнең өчен генә яңгырый. Şokta meni üstlerden nazlap süyüp Hazır indi üzüm meni bağlama deyip baram köyüp İki kızım ince mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy İki kızım ince mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy Eşeğiz nurlu deyip süyüne dost tuğanlar Durmuşubuz şuna yemli üsse şeşkedey kızlar İki kızım ince mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy İki kızım ince mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy Singili bulu bäxit bir-birigizge siz kirek Yazmış yolları qatmarlı bir-birigizge siz terek İki kızım ince mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy İki kızım ince mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy İki kızım ince mercan birisi koyaş birisi oy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy Bäxti tawfiqlar telimen bir yerde meni Xudoy